Украинаның Одесса шәһәрендә бер юлы ике урам җыйыны үтте. Украина тарафлы активистлар Одесса башлыгының китүен таләп итте. Алар аны Мәскәү яклы дип саный. Русия яклы активистлар исә Русия президенты Владимир Путинга мөрәҗәгать итеп, үзләрен Украин милләтчеләреннән сакларга сорадылар. Киевның Макдональдс һәм башка төрле капкалау урыннарында Русия товарларын бойкот итәргә чакырган флеш-моб чаралары оештырылды. Отпор дип аталган хәрәкәт активистлары сүзләренчә, алар шулай ук Беларус һәм Әрмәнстан товарларын да бойкот итәргә чакыра. Бу ике ил Русияның Крымны үзләштерүен хуплап чыкты, ди флеш-моб оештыручылары. Кыргызстанның Талас төбәгендә протест белдерүчеләр белән полиция арасында чуалышларда җәрәхәтләр алган 2 полиция хезмәткәре һәм 17 протестчы хастаханәгә китерелгән. Атна кичтә 150ләп кеше бу төбәктәге алтын мәгъдәнендә эшләрне туктатырга таләп итеп, Кыргызстан белән Казакстан арасындагы төп юлны ябып куйды. Пакистанның Бәлүчистан вилаятында күмәк каберлек табылганнан соң хәбәрсез югалган бәлүчиләрнең туганнары Карашида каршылык чарасы үткәрде. Алар фикеренчә, бу каберлектә бәлүчиләр җирләнгән булырга мөмкин. Бу Бәлүчистанда быел табылган 3нче күмәк каберлеге инде. Пакистанның Пешавар каласында бер төркем сукыр иратлар хөкүмәттән эш урыннары һәм ярдәм сорап урам җыйыны үткәрде. Түрәләр чара күрмәсә, алар киләсе протест чарасын башкала Исламабадта оештыру белән яный. Таҗикстанның кызлар футбол җыелмасы Шри-Ланкада узган Азия беренчелегеннән 4нче урын алып кайтты. Таҗик кызлары Шри-Ланка һәм Бутанны җиңгән, ә менә Иран, Һиндстан һәм Непал кызларына оттырган. Бу кызларның кайберләре Таҗикстанда спорт белән шөгыльләнү өчен шактый көрәшергә кирәк дип зарлана.